Көнчыгыш Украинада атып төшерелгән Малайзия очкышында һәлак булган 300 кешене искә алып, бүген Мәскәүдә яшәүчеләр Малайзия илчелеге янына чәчәкләр китерде. Кайгы уртаклашу өчен Нидерланд илчелеге янына баручылар да булды. Амстердамнан Куала-Лумпурга юл тоткан очкыч Украинаның Донецк өлкәсендә төште. Аны Бук зенит ракета комплексыннан атып бәреп төшергәннәр дип фаразлана. Әфганстан башкаласы Кабулда президент сайлауында бирелгән тавышларны кабат санау бик акрын бара. Ике көндәш намзәт Абдулла һәм Ашраф Гани 100дән артык төркем тавышларны яңадан санарга булышачак дип белдерде. Сайлау рәсмиләре эшне 4 атнада бетерер өчен көненә 1000 сайлау тартмасын кабат санарга кирәк ди. Сайлауда җиңелгән дип саналган Абдулла 3 миллионлап бирелгән тавышны хәрәмләшү дип атады. Кыргыз башкаласы Бишкектә Израильнең Газза сызыгында фәлестиннәргә каршы хәрби чарасына протест җыены узды. Урамга чыккан 100ләп кеше президент Алмазбек Атамбаевны һөҗүмнәрне тәнкыйтьләп белдерү кабул итәргә чакырды. Пикетчылар мөселманнарны яклаган һәм Израильне Газзаны утка тотуны туктатырга чакырган шигарләр тоткан иде. Казакстанда каты яңгырлар һәм тауларда карларның эреүе сәбәпле Алматыда буа китте. Шәһәрнең Талгар бистәсендә су ташкыны йортларны, машиналарны, юлларны һәм күперне җимерде. Һәлак булучылар юк. Биредә урнашкан җәйге балалар лагерына юл ябылды. Рәсмиләр балаларның исән-сау булганын белдерә.